Татар әдәбияты бүлегендә әдәбият, мәдәният, илһамият дип аталган проект эшләп килә. Үзәк китапхана хезмәткәрләре өлкәннәрне биредәге эшчәнлек белән таныштыралар. Өлкәннәр 10 көнлеге кысаларында Зәйф уклары һәм Новый район газеталарының актив хәбәрчеләре белән очрашу узды. Зәйн форум оешмасы чараны Республика журналистлар союзының җирле бүлеге белән берлектә оештырды. Октябрь нам дарит не только золотую осень, красивую погоду, но и праздники, посвященные людям золотого возраста. И сегодня мы собрали именно таких людей, а именно авторов и журналистов районных газет, которые активно сотрудничают на протяжении многих лет с Зәйф уклары и газетой «Новый Зәй». Очрашу шәй истәле артында дәвам итте. Берлек җитәкчесе, район газеталары редакторлары актив хәбәрчеләргә рәхмәтләрен җиткерделәр. Кайчандыр редакциядә эшләгән ветераннар басмаларны яратып укучыларның тормыштан ям һәм тәм табып яши белүләре сөендерә. Зәй уклары газетасы безнең өчен рухи азык булып тора. Шушы Зәй газетасын кулга алсаң, контакт битләренә керсәң, барысын да күрергә була. Зәйф уклары газетасын белән күптән аралашам. Әле мин аралашкан вакытта ул дуслык байрагы дип атала иде. Беренче тапкыр безне очрашуга чакырган иде Мухаммов Госман Махмутович. Менә шуннан ук безнең элемтә китте инде. Ул вакытта Зәйнҗиләр дигән берләшмә эшли иде. Шул берләшмәгә йөри идем. Өлкәннәр катнашында булган җылы очрашулар алга таба да оештырылыр, газета укучылар саны артыр дигән теләктә калабыз. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.